100 елдан артык кабатланмас тарихы булган Буа дәүләт драма театры әледән әле яңа премьералары, яулаган бүләкләре белән үзе турында гел искәртеп тора. Шушы көннәрдә генә театрның җитәкчесе Татарстанның халык артисты Мәскәүдән чираттагы бүләге белән кайтты. Шул хакта тулырак сөйләү өчен без аны студияга кунак итеп чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Hayırlı günler efendi. Hayırlı günler. Bilumça Мәскәүдән кайтып киләсез. Кайтышлыгына юл уңайына кирдегез безгә, әйме? Нинди уңышлар белән кайтасыз Мәскәүдән? Мәскәүдә адны чыгыш ясаган Дәрвиш белән 3нче тапкыр инде. Зур фестиваль, 21нче фестиваль. Бу Золотой Витязь дип атала. Моны инде оештыручылар неләр Русский православный церковь белән күз алдына китерегез Никита Сергеевич Михалков, Соломин малый театр, аннан соң инде менә шулар Бурлеев. Бу зур фестиваль, шуның арбитсына Дәрвиш мусульман менә просветители турында инде без шулай дип әйтик инде. Бу адан чыккан мусульман дин әһле турында инде, ягъни нинди генә дин әһле турында шушы спектакльне махсус алдылар Владимирда күреп. Владимирда бит әле правниде шуның башкалар ясы. Шунда күреп сатып алдылар иде. Монда инде бик жаттылар. Миңа алтын диплом бирделәр. Менә шул канатланып, шуннан кайтып килеш. Теге ничек килеп чыгайны мин берләштерүче сыма килеп чыга. Минем анда шундый эпизод бар Дәрвиштә. Мин теге Дәрвиш булып бии башлыйм. Зикрләр әйтеп инде ла илаха иллаллах дип. Менә мин Мәскәү уртасында шул зикрне штаб әйткән кешендә һәрбер төбәкнең, һәрбернең үзенең геройлары бар, үзенең менә шушындый кем белән мактанырлык кешеләр бар. Шуңа кырылган безнең һәм алар ничектер теге маяк булып бүдәннәрне чакыра эшләтә торган факторларның берсе, мотиватор. Менә бу Дәрвиш спектакле белән, менә спектакле белән бит инде беренче генә баруыгыз түгел, белүемчә Мәскәүгә. 3нче тапкыр дип әйттегез, Мәскәүдә 3нче тапкыр менә. Ничек кабул итә Мәскәү? Ой, Мәскәү искитмәле. Менә заллар тулы иде. Без белән армия, театр армияда уйнадык. 1 ноябрь көнне. Мин менә 2нче тапкыр уйнадым инде ноябрь аенда гына. Гомумән сентябрь аеннан башлап мин 8 фестивальдә булдым Дәрвиш белән. Шуның берсе Казакстанда, Кокшетау шәһәрендә, Екатеринбург, Челябі, Кудымкар, Мәскәү, мин теге санамаганнар барды. Бу Дәрвиш бит инде мин монда 5 куянны үтергән сымак идем мине. Теге алай әйтергә дә түгелдер. Чөнки беренчедән мин популяризируем үзебезнең Буаны, театрны, аннан шушы безнең бик мөселман дөньясында чыккан шушы шәхес. Буада туып үскән шулай. Миңа бит аны мөфти әйтте, Камил хәзрәт бик акыллы ясый, мин аны бик хөрмәт итәм, яшь булуына карамастан бик тирән белемле һәм фикерле кешеләрнең берсе. Ул әйтә, менә без тегендә укыдык Төркиядә аның ул язып калдырган китаплар буенча кайбер неләрне, фәннәрне. Бүген аның биографиясына башланган 5 китап чыккан Төркиядә. Әлмән казанатларының 11нче санында язып чыкканнар, тагы берсен тәрҗемә иткәннәр. Гарәпчәдән. Без яңа гына кайтабыз ул. Әле укчы яңа. Әле яңа гына Буа менә безнең Буаның башлыгы Камардинов Ранис Рафис аны тарафыннан финанслап Рәшит Маликов тавышына язылып, биографиясы, тулы биографиясы кергән, менә шу көндәлекләрнең кайбер эпизодлары кергән. 3 китап чыкты. Хәзер инде без Урам исемен кайтарырга исәп, ул яшәгән мәдрәсәне төзекләндерүгә инде аның музейын булдырырга кирәк. Чөнки мин бит инде мен әйттем, төбәкләр турында һәрбер төбәкнең үзенең герое бар. Бездә инде ул менә бу аягында тәтешнең үзенекләр бар. Шөпрәлнең үзенеке бездә ул беренчедән ул Баки Урманчы, татар шушы рәссам рәсем сәнгатенә салучы берсе, икенчесе Нургали Хасап, өченчесе без менә Бырган Шаһиди дибез инде. Урумчи дәүләтенең башлыгы, Мавзудинның төрле милләтләр буенча киңәшчесе булган кеше. Шушы бу зурлардан гына әле. Зурлардан. Бу бит төбәк бу әле республиканың татарның үзенең бер языкы булса, безнең ул горурлыгыбыз. Буа театры танылып кына калмады, үсештә дә белүемчә. Менә яңа бинага күчәргә җыенасыз. Аллаһ теләсә. Бу моны әйтеп бу әкият. Беренче мин бик рәхмәтле теге җитәкчеләрне мактарга тиешләр инде. Шулай менә кем җитәкче булуга карамасын. Эшләгән җитәкчеләрне. Дөрес фикер. Чөнки бөтен менә Татарстан впереди планетасы дибез бит инде. Без бит аны реаль барып күргән кешеләр. Біз регионларны чагыштыра торган кешеләр. Без Якутиядә чыгыш ясадык, Калининградта чыгыш ясаган кешеләр. Без Чечняда чыгыш ясаган кешеләр. Новороссийскида, Липецкида бар име? Кискитмәле. Менә ул бүгенге менә шушы дөньяның динамикасына туры китереп эшли торган безнең рәис бар. Бит Рөстәм Нургалиевич. Аның тынгысызлыгы инде ул беренчедән.
Бізге федераль ақша һәм Татарстан ақшасы белән бергә теге саллап, аны күпәтләп, елдарым ішінде әкият бинасы салып берділер. Бу бит инде безгә әйтәнчә инде моны ничек тутырырсыз инде диләр. Беренче ул мәхәббәт бина. Аны тутыру инде анда бөтен буаның бөтен дигән чаралары, кунаклар каршы була. Фестивальләр үткәргәндә бездә бер идек ни. Без бит теге бинаны кая куясыз диләр хәзер. Мин инде 2 елдан бирле сөйләшеп алып барам Образцов театры белән, Балалар театры. Чөнки Сергей Владимирович Михалковның, гимн авторының, шундый алтын сүзләре бар. Сегодня дети, завтра народ. Менә шушыларны балалар бакчасына тәрбияләп, театр аша үткән бала, ул җинаятькә аның баруы театрга алмаш әзерләргә, әйме? Алмаш та әзерлибез. Балалар Курчак театры бит, ул бик дефицит. Казанның миллион ярым Казанга бер Курчак театры бар. 250 урынлык ни белән. Шуңа күрә анда эләгүләр авыр. Бу бит инде кытлык бар монда. Амин, шулай булсын, алга таба уңышлар юлдаш булсын. Амин. Исәнлектә күрешик. Амин.